Hayırlı gün Tatarstan, hayırlı gün hürmetli televizor qarawçılar. Salqın 7 dekabr irtəsində көңілләрегезгә жылы өріп, туры эфирдә сезне сәламлыйбыз. Мин Айзилә Батырханова, хәндәпшырыбызның иҗат төркеме. Һәр яңа көн безгә нинди дә булса яңалык алып килә. Бу көн сезгә бары сөенечле хәбәрләр генә алып килсен. Һәм шулай булыр да, без тарихта калган кайбер вакыйгаларга күз салып китик әле. 7 декабрь халыкара гражданлык авиациясе көне. Илебездә гражданлык авиациясе Совет властының беренче елларында ук барлыкка килә. 1923 елда Мәскәү белән Түбән Новгород арасында һава юлы булдырыла. Аның озынлыгы 420 километр була. 7 декабрьдә һөнәри бәйрәмнәрен Россия авиация инженерлары бәйрәм итә. Һавага күтәрелүче техникаларның төзеклелеген нәкъ менә авиация инженерлары тәэмин итә. Әйткән идем мин сезгә, көнебез сөенечле хәбәрдән башлана дип. Ул озак көттермәдем. Ватаным Татарстанга 13% ташлама белән язылып, бүләк отарга була. Менә ничек дип язылган. Язылу квитанцияларын җибәрүчеләргә бу юлы 3 куянның койрыгын бер юлы тота алачак. Менә шулай. Чөнки алар ташлама белән язылудан тыш автомат рәвештә 2 акциядә катнаша ала. Олай гына да түгел әле Айзилә. Әйдәгез без бүген тамашачыларыбызны тагын бер күңелле хәбәр белән сөендерик. Бүген безгә менә мин әйтәсе сорауга шалтыратып җавап бирүче кешегә без Ватан Татарстан газетасына ярты еллык подпискада бүләк итәбез. Менә бит, кадерле тамашачылар, бүген бездә студиябызда кунакта Ватаным Татарстан газетасының баш мөхәррире Гөлнара Сабирова. Әгәр сорауны тагын бер тапкыр кабатлыйбыз, димәк, Ватаным Татарстан газетасы өчен нинди истәлекле вакыйгалар булды икән бу ел? Безнең студиябыз телефон номеры 554 30 51 шалтыратыгыз. Һәм инде әлбәттә дөрес җавап бирүчегә без әлбәттә инде Ватаным Татарстан газетасына бушлай, менә шулай газетаны бүләк итәбез, әйме? Январь аеннан июнь ахырына хәтле аларның өйләренә бушлай шундый матур бүләк килеп торачак. Искиткеч. Әлбәттә, яңа ел алдыннан шуны шәп бүләк була бу. Гөлнара ханым, менә акциялар турында да әйтеп китик әле. Нинди акциялар бу? Ничек катнашырга була буларда? Беренчедән шунысын ассызыклап әйтәсе килә, газетага язылу ул инде үзе үк зур бүләк, чөнки сезгә ярты ел дәвамында тугры дустыгыз я атнасына 3 тапкыр яки атнасына 1 тапкыр нинди форматны сайлавыгызга карап газета килеп торачак һәм сез һәр көнне республика тормышыннан, ил тормышыннан, сәясәттән, икътисадтан хәбәрдар булачаксыз. Икенчедән ул безнең инде традиция, ярты ел саен подписка вакытында без үзебезнең язылучыларыбыз арасында төрле бүләкләр уйнатабыз. Ул кагыйдә безгә шундый традициябызга бу елда тугры калдык. Язылучылар безгә үзләренең квитанция күчермәләрен җибәреп, WhatsApp ашамы, почтагамы, электрон почтагамы җибәреп, без алар атна саен бер бүләк акциясендә катнаша һәм автомат рәвештә үзеннән үзе ярты еллык нәтиҗәләре буенча январь аенда зур бүләкләр уйнатылачак. Шунда да катнаша алалар һәм бик кыйммәтле электр товарлары торган мөмкин. Без бер юлы 5 бүләк уйнатабыз. Атна саен бер бүләк исәп калмаганда, январь аенда аның нәтиҗәләре январь ахырында билгеле булачак. Анда саллы бүләкләр дип әйтергә кирәк. Анда бар ит тарткычта, тузан суырткычта менә шундый зур-зур бүләкләр. Менә бит. Тагын бер тапкыр кабатлап әйтәбез. Телефон номерыбызны 554 30 51 шалтыратыгыз, кадерле тамашачыларыбыз. Һәм инде менә шулай Ватан Татарстан газетасы сезгә бүләк тапшыра. Менә газета тормышы белән дә якыннан танышып китик әле. Белүемчә, сездә берникадәр үзгәрешләр бар. Ватан Татарстан өчен быел бит инде сез әйттегез, үзегез үк истәлекле вакыйгалар булды. Шуңа да безнең өчен быел зур ел, нинди икәнен әйтмәм, укучыларыбыз беләдер. Сез белергә тиеш моны. Без аның буенча күп эшләдек ул эшләр белән. Яңалыкларга килгәндә, төрлесеннән әлбәттә менә көн саен яңа хәбәр, көн саен яңа сан чыга, иртән эшкә килгәндә нәрсә турында язасыбызны да белмибез. Кич белән инде мәгълүмат тулы газета әзер һәм икенче көн иртән укучыга барып җитәчәк. Икенчедән бераз ничек дип әйтеп, күңелсезрәк мине ул, бәлки ул күңелсез дә түгел, замана таләбе белән эшләнгән эш. Без бит инде атнасына 4 чыга идек газета. Быел 3 тапкыр чыгуга ул калды, әмма күләме үзгәрмәде. Безнең хәзер шимбә саныбыз чыкмый, әмма безнең сишәмбе саны хәзер 8 битле булып чыга, А2 форматында зур газета. Күләме үзгәрмәде, чыгу эшләре үзгәрде. Менә монысы, бу газета турында сүз бара. Бу безнең җомга көне чыга торган калын саныбыз, бик калыкчан. Бу илтеп җиткерү мәсьәләләре белән бәйле бераз гына
тарату почта хезмәте эше белән, әмма бу һич кенә дә безнең фидакар почтальоннарыбыз гаебе түгел, бу ил күләмендәге шундый бер проблема бар. Әмма бернинди андый проблемаларга карамастан безнең укучыларыбыз газетадан аерылмас дип ышанасы килә. Икенчедән, без бит инде заманнан артта калмаска тырышабыз. Ватаным Татарстан газетасы һәр вакыт саллы тепле язмалар бирүче газета булды. Мин редакторлык эшен Миңназым Сәфәровтан кабул итеп алдым. Без аның укучылары һәм шын җитди халыкчан журналистиканың нинди икәнлеген без аның мәктәбен узып алган кешеләрдә һәм бу традицияле дәвам итә. Ватаным Татарстан газетасы бик рәсми һәм законнар гына бастыра торган газета дип уйлау ул ялгыш фикер. Газета бик халыкчан һәм тормышның үзәгендә кайный. Без районнарга еш йөрибез, халык белән еш аралашабыз, мөрәҗәгатьләрне еш кабул итәбез, социаль шелтәләр ашада, хат ашада, телефон ашада, шуларны тикшереп җитди материаллар әзерлибез һәм алар басма форматта гына түгел, интернетта да урын ала һәм мультимедиа эшләргә тырышабыз, видеолар. Без әле алар турында аерым тукталып әйтербез. Менә чынлап та сез әйтеп киттегез, халык гүзерен тыңлыйсыз бит сез, әйеме? Менә бу хакимият белән халык арасын тоташтырып торучы бер күпер дип әйтергә була. Килгән сүз. Менә хәзерге вакытта халыкны нәрсәләр борчый икән? Төрле темалар. Менә беләсезме, мин мондый сорау биргәндә һәр вакыт исемә төшерәм мәрхүм Илфар Шигаповны. Хәтерләсәгез, Илсия Бәдретдинова сәхнәгә җырчы буларак чыкканда гел шундый социаль каршылыклар турында җырлый иде. Аннан соң җыр темалары үзгәрде, ниндидер фәлсәфәләргә кереп китә башладылар. Мин Илфактан сорыйм, ни өчен син хәзер менә теге вакытларда сәхнәләрдән төшерә торган җырларны язмыйсың дип инде. Ул миңа әйтте, чөнки тормыш үзгәрде. Халыкның кабул итү үзгәрде, халыкның проблемалары үзгәрде. Ул инде хәзер тамак туйдыру турында уйламый, ул фәлсәфи фикерләргә бирелә дип. Менә бу чиракта да шундый һәм хәзер инде ул халык мөрәҗәгать итә, хәтта үзенә генә кагылышлы түгел, ә менә авыл тормышына кагылышлы, район тормышына кагылышлы мәсьәләләр белән. Ул җир проблемасы да булырга мөмкин. Ул сөт бәяләре, безнең авылларда күп яздырып алалар, шуңа күрә ул темаларга күп мөрәҗәгать итәләр. Ул мәктәпләр ябылу, бер генә кешегә кагыла торган тема түгел. Ул ниндидер район үзәгендә автобус йөрмәү яки шәһәрара автобуслар белән бәйле тоткарлыклар. Ул мәсәлән яңа трассалар төзелү сәбәпле район эчендәге юллар бозылу. Менә хәзер шундый мөрәҗәгатьләр китте, чөнки зур төзелешләр бара. Һәм бер төзелеш икенчесен кайвакыт шундый кыенлыклар тудыра. Менә шундый мөрәҗәгатьләр без алар буенча чыгабыз, журналистларыбыз тикшереп, журналист тикшерү жанрында материаллар әзерли һәм бик күп очракларда без үзебезнең укучыларыбызга ярдәм итәбез, алар безгә насар рәхмәтләр дә әйтеп шалтырата. Менә сезнең гызырдасың, безнең халык авазы дигән махсус сәхифәбез бар һәм без үзебезнең укучыларыбызның шалтыратуларын кабул итеп, аларга да җаваплар эзлибез. Анда да шалтыратучылар икенче атнада шалтыратып рәхмәт әйтәм. Менә сез шулардан күреп тагын язалар. Менә сез ул районныкын хәл иткән идегез, бездә дә шундыйрак мәсьәләләр бар дип, шүп чыгару мәсьәләләре белән мөрәҗәгать итәләр, күп торак коммуналь хезмәтләр өчен түләүләр мәсьәләләре буенча шулай ук шактый күп килә. Бу аңлашыла да, чөнки Ватаным Татарстан газетасы ул дәүләт газетасы һәм дәүләт органнарына мөрәҗәгать итү, алардан турыдан-туры вакытында җавап алу һәм ниндидер эшне хәл иттерү безгә башкаларга караганда җиңелрәк бирелә. Менә монысы иң мөһиме, буш сүз булып кына калмый, димәк инде проблеманы хәл итәсез. Дер, бәлки шулайдыр, бәлки алайдыр дигән җавап язу безнең максат түгел. Без әлбәттә журналистларга куелган таләп тә шундый, алар инде аны сындырган, үзләре дә шулай әзерлиләр. Җавап булырга тиеш. Ике якның да җавабы, проблемага җавап та һәм ул ничек тә аны хәл итү юлларына ирешергә. Без хәйрия мәсьәләләре буенча бик күп язабыз, сез аны күзәтеп барасыздар. Төрле кешеләргә ярдәм итү, акча җыю, дәвалау, киемнәр җыю, хәтта гади генә. Алар буенча бик күп инде менә шундый рәхмәт сүзләр аннан соң, чөнки чынлап та безнең ярдәмгә мохтаҗ кешеләр әле күп. Һәм шунысын да тагын бер тапкыр искәртеп әйтергә кирәк, сез стереотипларны ватып җимереп дип әйтергә кирәк, безнең татар журналистикасына аналитиканы да керттегез. Аналитика ул бөтен журналистика хас әйбер түгел, кызганыч аналитик журналистика кимәгәннән кими бар. Менә Ватаным Татарстан газетасында төрле темаларга чынлап та анализлы язмалар. Ул икътисад та, ул сәясәт та, ул темаларга анализ татар журналистикасында күп түгел. Безнең бәхеткә андый журналистларыбыз бар, шундый публицист
публицистик язмалар күп. Бездә Марат Кабиров язучы, анда сәясәт буенча аңлатучы Рәшит Фәтхрахманов, фәлсәфи сәясәт Наил Шәрифул, Риман Галимхановның көн кодагына суга торган кыска гына язмалары. Һәм редакциядагы барлык журналистларны шундый бөтен вазгыятны анализлап, күзаллап, нәрсә булганын аңлатып, моның нәрсәгә китерәчәген җиткереп, гади генә мәсәлән Татарстан рәисе мөселман илләре буйлап сәяхәт итә һәм эшлекле мөнәсәбәтләр урнаштыра икән, ул гади генә менә ул шунда барып кайтты дигән форматта бирелми, әлбәттә, моның нинди нәтиҗәләргә китерәчәге турында аңлатып язырга тырышабыз. Һәм менә сез әйтә башлаган идегез, медиа форматта да чыга башлады Ватаным Татарстан. Чынлап та менә без шатланып карап барабыз хәзер, әйеме? Сез төрле интернет киңлекләрендә күрсәтәсез аларны, әйеме? Шулай бит. Бу беләсезме, менә Ватаным Татарстанны укып кына түгел, аны тыңлап, карап, күреп тә була дигән формат инде шундый сүз. Без төрле материалларны эшләгәндә, аларны видео материаллары белән дә баетырга тырышабыз. Хәле бездән килгәнчә әлбәттә төрле геройларыбызны төшерәбез, районнардан материаллар төшерәбез, һәм аларны безнең сайтыбыздан күрергә мөмкин. Ватаным Татарстан сайты шулай ук бик бай, һәм ул газета материалларына тормый, ул аерым редакция эшчәнлеге, анда алар икесенең ике эшчәнлеге һәм социаль җирләр бөтенләй өченче юнәлеш. Хәзер без аны шулай ук бик актив үстерәбез. Бу шулай ук заман таләбе, төрле аудиториягә, төрле форматта материал җиткерергә кирәк. Бу инде безнең күп мультимедияле журналистика төшенчәсе белән эшләргә тырышабыз. Чөнки заманнан артта калырга ярамый, барыбер мәгълүматны халыкка җиткерергә кирәк. Һәм бөтен төр чараларны исәпкә алганда, мәсәлән, басма матбугатына, интернет сайтын кереп укучылар, социаль челтәрләрне исәпләгәндә аудитория 250 меңнән артып китә. Субханалла. Шуңа күрә менә укучы әз дигән сүз дөрес түгел, укучы күп ул, аңа аның ихтыяҗын канәгатьләндерә торган мәгълүматны җиткерә белергә кирәк. Менә бит. Һәм беләсезме, шатланып әйтә алабыз, безнең туры эфирда менә хәбәр килеп иреште. Розалия Шәрәфиева җавапны белгән. Бу чынлап та безнең Ватаным Татарстан газетасының 105 еллыгы, һәм сез җиңүче, котлыйбыз сезне. Тагын бер тапкыр Розалия Шәрәфиева димәк инде. Розалия ханым безгә редакциягә шалтыратып үзенең адресын җиткерсен инде, без аңа подписка оформить итү өчен 105 еллык юбилеебыз булды. Март аенда 105 ел тулды Ватаным Татарстан газетасына. Зур чара инде, зур сан безнең өчен. Бу бит инде республика тарихыннан да зуррак тарих. Республика ешканнан далдарак чыга башлаган газета, һәм тагын бер истәлекле вакыйга белән истә калды безнең быелгы ел. Без бит инде Герой шагыйрь Муса Җәли истәлегенә көрәш турниры уздырабыз, көрәш федерациясе һәм спорт министрлыгы белән берлектә. Быел әлеге көрәшнең уздырыла башлауына да 60 ел булды. Алла бирсә, киләсе елда февраль аенда без аны 61-нче тапкыр уздырабыз. Бу инде көрәш турнирлары арасында шулай ук мәртәбәле, абруйлы турнир. Искиткеч. Һәм менә форсаттан файдаланып, Розалия ханым шулай ук журналистларга да зур рәхмәтен җиткергән, гомер буе укыйбыз дигән ул. Андый укучыларыбыз шөкер безнең бик күп, 60 ел укучыларыбыз бар, һәм хәтта районнарга чыккач шундый мисаллар белән дә очрашырга туры килә. Менә элек-электән әле газетаның кеше тагын да зуррак булганда, газета сүзенең абруе тагында кешеләр булганда, бер өйгә 2-шәр дәнә газета яздырып алганнар. Менә килү белән уку өчен, көтеп тормас өчен бер-берсен. Андый гаиләләр хәзер дә бар. Бер өйгә 2-шәр газета яздыручылар. Менә, кадерле дуслар, сез дә калышмасагыз, тизрәк итеп, инде тагын бер тапкыр әйтәбез, 13% ташлама белән ашыга төшегез, Ватаным Татарстан газетасын алдырыгыз. Иде ул безнең көтелгән кунак 13% ташлама, ул шундый ташламалы декада бара, ул ел сайын оештырыла торган әйбер, 14 декабрьгә кадәр дәвам итәчәк. Гомумән Ватаным Татарстан газетасына гына түгел, бөтен татар газета журналларына язылсагыз иде, чөнки без сезнең өчен эшлибез, без халык өчен эшлибез барыбыз да. Барыбызның да бер максат, начар булсын дип эшләүче кеше юк, барысы да әйбәт булсын дип эшли. Һәм барлык газета журналларга шундый зур ташламалар белән язылырга мөмкин бу көннәрдә. Беләсезме, Айзилә, газета журналларга язылу бәяләре булай да зур түгел. Аңа мәсәлән кергән хезмәт белән чагыштырганда. Һәм бу бәягә бүген бер тапкыр кибеткә дә кереп чыгарга мөмкин түгел. Ярты ел буена ул сезнең игезгә килеп тора һәм шундый зур бай рухи азык. Бик зур рәхмәт, Гөлнара ханым, бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Тапшыруыбызны Гөлнара Сабирова язган шигырь юллары белән тәмамлыйсы килә. Яратыгыз башта үзегезне.
Дөнья шундый матур яратканда. Яратып, яратылып яшик дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саулашабыз. Күренми синен бүтәннәр, караманда ятларга, насыйп булсын гомер буе, шулай бергә атларга. Бер генә булып сөйләр, кадерен белсәң иде, алдан генә көтсә дә, бергәләп күрсәк иде, шатлаган Vəqdələrgə bir tomşıda Təşəkkürməsin taplar Sürelülərini bilməsin Köngüldəgi uşaqlar Bir günə bulub süyülər Qədərin bilsək idi Aldan iyinə küsədə Bir gəlib kürsək idi Şatlağın Turmuş digen yollarda Kalmaz lekin yüreğimiz Süyüleriz bulanda Bir gene bulup süyüler Kaderin bilsek idi Aldan iyigine kütse de Bir gelip görsek idi Şatlığında Aylasın Bir gene bulup süyüler Kaderin bilsek idi Olsan iyine kütse de Bir gelip görsek idi Şatlı